Дуслар, бүгін біз сіздің сұрауларыңыз бойынша бір ризық әзірләргә булдык. Әлбәттә, аны һәр хуҗабикә әзерли, ләкин һәр хуҗабикә аны үзенчә әзерли. Без менә бүген тиз генә әзерләнә торган, каядыр чәй эчеп алу өчен булса, кеше килгән вакытта тиз генә әзерләнә торган кыймак пешереп алабыз. Без аны пешерәчәкбез менә кефирга. Кефирны без җылытып алдык. Бу монда каядыр бер ярты стакан чамасындагы кефир. Аңа без сытабыз бер йомырка. Әлбәттә салабыз инде тәминчә генә туз. Һәм салабыз шикәр комы. Булгатабыз. Һәм моңар инде салабыз без хәзер он булгатабыз. Менә без хәзер әз генә шулай чәй содасы салабыз да, ул чәй содасына әле генә кайнап чыккан кайнар су салып, шушылай аны сүндереп алабыз һәм булгатабыз. Ул шулай кабарып китә камыр. Һәм бер 5-10 минуттан аны пешерә башлыйбыз. Менә дуслар, безнең тиз генә әзерләнә торган кыймакларыбыз шулай матур булып пештеләр. Сез дә безнең рецептлар белән кулланыгыз, пешерегез.